Эфирден алықлар вақты студияда Алсын Үриева, исәмісіз бүгінгі шарлышының түп темалары. Қызықлы һәм файдалы ұшырашу. Татарстан Республикасы рәисе ярдәмшісі эш визиты белән Ознакайда. Не бойтесь, и вы ее достигнете, да, вот этой сегодняшнего дня. Бір 1965 шығарылыш сыйныф оқушылары туған мектебінде көрішті. Biz бәхетле балалар булдык. Безнең шул зур бик коллективта без тәрбияләндек. Безнең укытучыларыбыз, алар укытучы гына түгел, алар зур педагоглар булдылар. Күпкырлы талант иясе. Әлмәттә Минтифа Әхмәтшинаның юбилей кичәсе үтте. Матурлыкны бөтен җирдән күрәм, эзлим, аны бөтен әйбердән табам, бөтен кешедән табам. Шул матурлык яшәргә көч бирәдер. Ознакайга эш визиты белән Татарстан Республикасы рәисе ярдәмчесе Алдынгылар хәрәкәте Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәтенең республика бүлекчәсе җитәкчесе Тимур Сулейманов килде. Ул районның яшьләр лидерлары, укучылар берләшмәләре активистлары, җәйге лагерның медиа сменасында шөгыльләнүче яшьләр белән очрашты. Кызыклы һәм файдалы очрашу хакында коллегаларыбыз сюжетында. Шәһәрнең Тау яшьләр үзәгендә узган очрашуда район башлыгы урынбасары Роза Галиева, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев, Алдынгылар хәрәкәтенең җирле бүлеге җитәкчесе, район башлыгы ярдәмчесе Розалина Гобайдуллина да катнашты. Не бойтесь, и вы ее достигнете, да, вот этой сегодняшнего дня. Ребята, спасибо вам большое за участие в сегодняшнем дне. Рәхмәт, барыбызда бүгенге очрашу бәйрәмендә Җәйге ял лагерьларының медиа сменасына йөрүче яшьләр кунаклар белән кызыклы әңгәмә алып барды. Яшьләрнең сораулары күп һәм кызыклы, аларны җитәкчеләрнең тормыш юлында, киләчәккә куйган максат-хыяллары да кызыксындыра. Татарстанда Алдынгылар хәрәкәте башланып китүгә әле 3 ел гына булса да, бүген биредә яшь талантлы лидерлар ачыктан-ачык үз фикерләрен җиткерә, командага башкаларны да җәлеп итә. Алдынгылар хәрәкәтенең Татарстан бүлеге җитәкчесе Тимур Сулейманов район яшьләренең эшчәнлегенә уңай бәя бирде. Сегодня я под таким... Бүген мин шундый күңелле, уңай тәэсирләр кичерәм. Чөнки без керү белән медиа командасы шулганышында калдык. Үзебезне газета редакторы ролендә, радио алып баручы, телевидение алып баручысы ролендә сынап карадык. Сораулар күп булды. Шул исәптән кайбер тәкъдимнәр, идеяләр яшьләрнең үзләреннән дә яңгырады. Бу практика бик кызыклы һәм бик мөһим дип саныйм. Интересно и очень важно. Беренчеләр хәрәкәте нәрсә икәнлеге турында яшьләр үзләре, үз аудиторияләрендә сөйләү мөһим. Бу хәрәкәтнең алга таба үсешенә һич шигем юк, диде Тимур Сулейманов. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Авыл хуҗалыгында эшнең туктап торганы булмаса да, һәр минутның кадерен яз, җәй айлары күрсәтә. Шеше тәмамланырга өлгерми дә калды, хуҗалыклар инде азык әзерләүгә кереште. Быел Әлмәт районында ире һәм фермер хуҗалыклар барлыгы 5200 баш мөгезле ире терлекне тиешле күләмдә азык белән тәэмин итәргә тиеш. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча бөртекле культуралардан тыш бөртеккә диеп 600 гектар кукуруз, шуңа өстәп 1800 гектардан башка азык культураларын чәчкәннәр. 9500 гектар тирәсен күп еллык үлән били. Белгечләр җәйне коры килә дип борчылган булсалар да, ярысы яхшы һава торышы белән куандырган май корткычларның үрчемәвенә, салкын язны халык мул уңышка фаразлый һәм явым төшемнәренең җиргә кирәкле дымны тупларга мөмкинлек биргәнлеген ассызыклый. Нәтиҗәдә районның авыл хуҗалыгы предприятиеләре тарафыннан 28000 гектарда бөртеклек һәм узаклы культуралар чәчелде. Шуларның 13000 гектарын техник культуралар били. Барлык районда 43000 гектар чәчүлек мәйданы исәпләнә. Хуҗалыкларда булган мөгезле ире терлекне кышлату өчен гадәттәгечә 15000 тоннадан артык сенаж, 13000 тонна силос, 5000 тонна печән әзерләргә кирәген хәбәр итә. Әмма соңгы еллардагы тотрыксыз һава торышын исәпкә алсаң, хуҗалыклар үз запасларын 2-3 елга алга тулыландырырга тырышырга тиеш ди районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Фәнис Шәрәфиев. Сифат мәсьәләсендә онытмау зарур. Кышын сөт күбрәк булсын өчен барлык шартлар үтәлергә
тәрбиеләргә кирәкле консервантлар кулланылырга тиеш. 19 июньгә хуҗалыклар 4100 тонна сенаж, 2700 тонна чамасы печән әзерләп өлгергән. Сезон айыннан азык әзерләү техникасының торышын тикшерү буенча районнарда Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы комиссиясе булып иткән. Алар әлмәтлеләргә уңай бәя биргән. Хуҗалыклардан беренче урынны Токарликов исемендәге җәмгыять, икенче урынны Кечүчәк, өченче урынны Чагылтау хуҗалыклары алган. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Иске Михайловка киселешеннән соң уңга үтүче юлда бүген начар хәлдә. Бу турыда әлеге авылларда яшәүче халык инде күп тапкыр халык контроле сайтына язган, ләкин сорауларына җавап ала алмаган. Вәзгыятьне Алса Әхмәтҗанова ачыклады. Әлеге юл Иске Михайловка перекрестогыннан Яңа Михайловка, Сүләй, Шарлама, Урсалбаш авылларына үтүче бердән-бер юл. Әлмәттән шушы авылларга кайтучы халык машиналарын бәрдереп һәр көнне шушы юлдан үтәләр. Кем бу юлны карарга тиеш һәм анда асфальт җәйдергә тиеш? Безнең төшерү төркеме бу сорауга ачыклык кертергә тырышты. 7 километр буена автомобиль йөртүчеләргә күпләгән чокырларны урап узарга туры килә. Бу юл менә инде 15 ел ремонт күргәне юк. Халык контролена бу проблема турында халык күп тапкыр язган булса да, җавап юк. Дорога – катастрофа, по-другому не назовешь. Машины уже ездят по обочине. Еще пытаются делать ямочный ремонт. Смех. Там уже латать-то нечего. Халык инде машиналарын ничек тә саклап калу өчен әлеге юлның чатыннан йөри башлаган. Анда юллар тигезрәк тоела. Автомобиль йөртүчеләрнең соравы бер: юлны норматив хәлдә кем тотарга тиеш? Безгә билгеле булганча, бу юл Татнефтедор предприятиесе карамагында. Әлеге оешма белгечләре әйтүенчә, быелгы капиталь ремонт планына юлның бу өлеше кабат кергән. Моның сәбәбе дә бар диялар. Юлның түбән категориялы булуында. Мондый билгеләнеш аның интенсив хәрәкәт өчен эшләнмәгәнне аңлата. Алса Әхмәтҗанова, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Калабызның иң өлкән белем бирү учреждениеләренең берсе Мирза Тахиров исемендәге беренче лицейда чыгарылыш сыйныф укучылары очрашуы узды. Бу традиция инде күп еллар саклана. Вакыйга һәр вакыт җылы аралашу һәм мәктәп еллары турындагы истәлекләр белән үрелеп бара. Бу юлы 1965 елгы сыйныфташлар очрашты. Безнең төшерү төркемендә чараны игътибарсыз калдырмады. Калабызның беренче мәктәбен 1965 елда тәмамлаган бу сыйныф күп еллар дәврендә һәр 5 ел саен очрашырга дигән сүзләренә тугры кала. Агымдагы ел алар өчен юбилейлы. 86 укучы беренче мәктәпне бетергәнгә 60 ел узган. Нәкъ менә монда алар кайчандыр аттестатлар алып, балачак белән саубуллашкан һәм олы тормышка аяк баскан. Ә бүген исә алар яшьлекләрен, дусларын һәм әлбәттә үз укытучыларын искә алу өчен яңадан бергә җыелды. Безләр һаман яшьлектә шулай җыелышып торгач, яшьлекне искә төшерәбез дә, барыбыз да яшь сыман тыелабыз. Арабызда бик күп таныклы кешеләр. Менә Мәскәүдән кайтты Галимҗан Зарифуллин, ул заслуженный строитель. Аннан соң әни исемле хатын белән килде. Укытучылар бар. Менә укытучылар тоже килделәр безнең белән. 60 ел берәүләр өчен тулы бер гомер. Шуңа да сабакташларның илебез буенча таралуына, кайберләрнең инде элемтәдә булмауларына гаҗәпләнәсе түгел. Гөлназира Галиева үзләре белән булмаган сыйныфташларын елмаеп искә ала. Хәтер мәңгелек ди ул. Безнең белән укыганнар барсы да үз урыннарын таптылар. Күбесе югары белем алдылар. Һәм үзләрен дәрәҗәле урыннарда эшләделәр. Бүгенге көндә бик якын булган, бергә укыган, бер класста, бер парта артында утырган иптәш малай, бик дус малай, Галиев Ринат вафат бүгенге көндә, Закиров Рәис вафат бүгенге көндә. Минем классташларым, иң якын дусларым. Чараның программасы кызыклы иде. Барлык катнашучылар да яңартылган уку йорты белән танышып, лицей буенча экскурсиядә катнашты. Бирдәге үзгәрешләрне күреп куанды. Иркен якты сыйныфта кунаклар элекеге кебек парталар артында урнашты. Тәкъдим ителгән логик мәсьәләне дә тиз генә хәл итте. Элекеге мәктәп укучылары дулкынланып коридорлардан үттеләр, парталар артында утырып карадылар. Мәктәп аларга олы тормышка ышанычлы аяк басарга булыша. Шуңа күрә әлеге очрашуда битарафлар юк иде. Чыгарылыш укучылары шулай ук мәктәп музеенда булдылар. Анда аның тарихы турында белделәр һәм фотоальбомнарда үзләренең сурәтләрен таптылар. Без бәхетле балалар булдык. Безнең шул зур бик коллективта без тәрбияләндек. Безнең укытучыларыбыз
Олар укытучы гына түгел, олар зур педагоглар булдылар. Иң бәхетле еллар минем өчен и мәктәп еллары. Марсель Шаймөхәммәтов мәктәпне алтын медальгә бетерүчеләрнең берсе. Бүген яшь күңелләр ансамбле солисты. Ул очрашуга үзенең музыка коралы гармунны да алып килгән һәм әлбәттә дусларын җырлары белән сөендерде. Бу юбилей очрашуы 1965 елгы чыгарылыш сыйныф укучылары өчен чын бәйрәмгә әверелде. Ул аларга уңай эмоцияләр, яшьлекнең кайгысыз вакытына кайту мөмкинлеге бирде. Алар янә очрашырга сүз куештылар. Альметрика интерактив фәнни танып белү үзәгенең иҗат коллективы Солнечный сәламәтләндерү лагерында ял итүче балалар өчен мавыктыргыч остаханә үткәрде. Иҗади күңел ачу чарасында безнең төшерү төркемендә булды. Булачак 3-нче сыйныф укучысы Кирилл Миңнебаевның җәйге каникулы быел лагерьдән башланган. Биредә ул рәхәтләнеп күңел ача, спорт күнекмәләрен эшли, барлык чараларда да катнаша. Шулай иҗади остаханәдә китап өчен кыстыргыч та ясарга өлгергән. Мы очень много гуляем, играем, на английский там иногда ходим. Мне очень нравится в этом лагере. Өлкән яшьтәге балалар өчен катлаулырак мастер-класслар тәкъдим ителә. Бу төгәллек һәм сабырлык таләп итә торган макраме техникасы буенча дәресләр, яисә күләмле композицияләр булдырырга мөмкинлек бирә торган катлаулы материаллар белән эшләү булырга мөмкин. Монда безнең кеше төркем 7дән алып 9 яшькәчә балалар һәм димәк алар өчен җиңел эшләнелә торган, аларның иҗади потенциалын ача алырлык остаханә уздыру мөһим. Шуңа күрә азмы күпме җиңел, шулай ук шундый матур, күңелле мастер-класслар сайлыйбыз. Татарстан, Башкортстан һәм Россиянең якын төбәкләреннән 10 000 бала бу җәйдә Татнефть сәламәтләндерү лагерында ял итәчәк. Ял итеп кенә калмый, алар яңа белемнәр дә алачаклар. Быел компаниянең балалар лагерьлары лигасының 10 учреждениесе яшь профильләре системасына күчте. Лагерьларның беренче сменалары 7 яшьтән 15 яшькә кадәрге 1000-нән артык бала кабул итергә өлгерде. Әлмәт драма театрында Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, шагыйрә, прозаик, композитор Минзифа Әхмәтшинаның юбилей кичәсе булып узды. Аның иҗади концерты шын әдәбият һәм җыр бәйрәменә әверелде. 5-нчесе әни шәҗидәсе. Ефәк патша, еллар бизәге. Үткән киткәненә хисап итеп, тормыш үзе моны бизәде. Кичә юбилярның күп кырлы талантына багышланган, аның иҗатын яктырткан тирән прологтан башланды. Театр артистлары Минзифа Әхмәтшинаның шигырьләрен укып, «Шәүлегән» дигән яңа китабына кергән аның тормышыннан алып язылган хикәясеннән өзекнең сәхнә интерпретациясен тәкъдим иттеләр. Сатурда сайрашалар инде. Әгәр дә Зифа бер үттермәсә, иртәгә точно үзебез барабыз дигән. Диона мин тыңлап торган булам. Чистай районы Татар Сарсазы авылында туган. Танылган эстрада җырчылары Хания Фәрхи, Искәндәр Бихтахиров, Илназ Гарипов, Руслан Кераметдинов, Сәгыйд Гыйбашевлар аның җырларын халыкка ирештерделәр. Сәҗидә Сөләйманова, Рафаэль Төхвәтуллин Кояш Тимбиком исемендәге премияләр лауреаты. Әлмәт язучылар оешмасы хозурында эшләп килүче Кызыл Каурыйлар әдәби берләшмәсе җитәкчесе. Нефть башкаласы язучылар оешмасында 16 ел хезмәт куйган Минзифа Әхмәтшина. Бүген дә 70 яшендә аның каләме туктап тормый, илһам чыганакларын таба белә. Матурлыкны бөтен җирдән күрәм, эзлим, аны бөтен әйбердән табам, бөтен кешедән табам. Шул матурлык яшәргә көч бирәдер. Балаларым бүгенге көнгә хәтле Аллаһка шөкер, оныкларым илһамландыра. Менә бүген 2 кызым, оныгым бии Әлмәтем ансамбле белән. Иҗат кичәсенең рәсми өлешен Әлмәт районы башлыгы урынбасары Роза Афлатунова һәм Татнефть хәйрия фондының мәдәниятне һәм сәнгатьне үстерүгә булышлык итү буенча Кара күз программасы җитәкчесе Максим Апраксын ачып җибәрде. Алар юбилярга әдәбият һәм сәнгать үсешенә керткән зур өлеше өчен, туган телне саклау, үсеп килүче буынны тәрбияләүдәге тырышлыклары өчен рәхмәт хатлары һәм истәлекле бүләкләр тапшырдылар.
Котлау сүзләрен каләмдәшләре, хезмәттәшләре, якыннары, туганнары һәм тугры тамашачысы җиткерде. Аларның һәр кайсысында тирә-юньдәгеләрне генә түгел, һичшиксез аның балаларын да илһамландыра торган талантлары өчен мәхәббәт һәм горурлык сизелде. Эшләгәндә җырлый эшлидерик. Әни җырлый, без кушылабыз. Бөтен эшләрне җырлый башкардык без. Аллага шөкер, шуларны хәтерлибез менә абыем белән. Юбилей кичәсе Әлмәт драм театры артистларының сәхнәләштерелгән күренешләре, юбиляр сүзләренә язылган матур җырлар Әлмәтнең үрнәк бию ансамбле чыгышлары белән үрелеп барды. Ләйсән Галиева, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Очраштык та уйнап кына, гашыйк булдым чынлап сиңа. Көтәм хәзер күрешүне сәгатьләр санап кына. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.